Кечке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Владимир Путин Татарстанда Аурус автомобильләрен серияле рәвештә җитештерүгә старт бирде. Открытие производственной площадки в Татарстане – это еще один стимул для развития региона. Алабуга махсус икътисади зонасындагы люкс класслы автомобильләр җыю цехын Фирүзә Мәҗитова күрде. Бердәм Россия партиясының праймеризы тәмам. Кайберләре киләләрдә бу кандидат безнең яктан икән диючеләр дә бар. Тавыш бирү ничек узды һәм кайсы кандидатлар иң күп тавыш җыйды? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Яңартылган ашхана. Очень ярко, светло, вообще замечательно. Казан хосписында тернәкләнүче сабыйларга яңа ашхананың кем бүләк итүен Шулпан Касымова күрде. Милли йолаларны саклау юлында. Зия утрау шәһәрчегендә узган Керәшен мәдәнияте фестиваленнән Илгиз Шәкүров репортажы. Тарихи вакыйга бүген Алабуга икътисади зонасында яңа завод ачылды. Аурус автомобильләре җитештерә башладылар. Тантанада видеоэлемтә аша ил президенты Владимир Путин катнашты. Татарстан күп күрсәткечләр буенча алдынгы, хәзер тагын бер адым ясаячак дип билгеләп үтте президент. Алабугада яңа заводны эшләтеп җибәрү тантанасына Россия сәнәгать һәм сәүдә министры Денис Мантуров, Ростех башлыгы Сергей Чемизов, Татарстан президенты Рөстәм Миннеханов килде. Бу ачылыш ил икътисадына нинди йогынты ясаячагын Фирүзә Мәҗитова җиткерер. Владимир Ильич, разрешите дать старт началу серийного производства? Разрешаю. Владимир Путин видеоэлемтә аша Алабугадагы автомобиль заводына хәер фатиха бирде. Монда җитештерелүче Аурус Сенат маркалы машиналарның уңайлылыгын ил президенты ишетеп кенә түгел, шәхсән дә белә икән. Это значимое событие для российского автопрома, для отечественной промышленности в целом. Уверен, что автомобили, которые сойдут с ее конвейера, будут пользоваться спросом. Как вы знаете, я езжу на таких машинах и сам за рулем неоднократно бывал. Это действительно достойная, качественная машина, соответствующая всем мировым стандартам. Владимир Путин әйтүенчә, бу предприятияне ачу өчен зур эш башкарыла. Бөтен ил буйлап меңләгән белгеч, инженер, конструктор, проектчылар җәлеп ителгән. Россиядә беренче тапкыр башлангыч этаптан алып ахыргача люкс маркалы автомобиль җитештерү өчен шартлар булдырыла. Бу Татарстан үсеше өчен зур этәргеч, диде Владимир Путин. Татарстан и так у нас в передовиках по очень многим показателям, но за счет появления современных рабочих мест, увеличения налоговых поступлений, которые необходимы для решения социальных задач, Татарстан сделает еще один шаг вперед. Җыелган машиналарның 70% экспортка, чит илгә чыгарылачак. Беренче заказлар Берләшкән Гарәп Әмирлекләренә һәм Якын Көнчыгыш илләренә җибәрелә. Это будет самый российский автомобиль. Автомобиль базарындагы башка җитештерүчеләр белән чагыштырганда бу автомобильне тулысынча Россиянеке дияргә була, чөнки детальләре үзебездә ясала. Киләчәктә без елына 5000 машина чыгарырга җыенабыз. Алабуга махсус икътисади зонасы яңа завод өчен очраклы сайланмады. Аурусның партнерлары Солер заводы янәшәдә урнашкан. Автомобильнең башка компонентларын җыючылар да күршедә генә. Это только начало. Будет большое продолжение. На платформе Ауруса будет много разных изделий. И, конечно же, для татарстанских поставщиков компонентов это тоже возможность поставить сюда компоненты. Ну и рабочие места. Әлегә конвейердан Аурус Сенат автомобильләре төшә. Киләчәктә лимузин, мини-веннар да җыярга исәпләре бар. Татарстан – это одно из самых передовых. Татарстан Россиянең алга киткән төбәге. Монда иң яхшы технологияләр тормышка ашырыла. Менә Аурус, монда КАМАЗ. Бу заводта автомобильләрне буш кузовтан алып, әзер булганчы җыялар. Бу тулысынча автоматлаштырылган конвейер, монда 57 кеше эшли. Әйтик, менә шушы автомобильне җыю өчен 2 көн вакыт кирәк. Заводта 100 кешегә эш урыны булдырылган. Заказлар бар. Беренче 2 машина как раз тушлу беренче станцияда тора, җыярга әзерләнәбез. Сыйфатлы автомобильләргә базарда һәр вакыт сорау зур. Сыйфатны тантана кунаклары үзләре руль артына утырып тикшерде. Россия сәнәгать министры Денис Мантуров белән президент Рөстәм Миннеханов Ауруска утырып әйләнеп килде. Настоящий водородный автомобиль, подтверждаю. Как впечатление от поездки? Космос. Отсутствие звука.
очень непривычно, потому что едешь так, как в вакууме. Июльдә бу автомобильләр сатуга чыга. 7 ел эчендә завод чыгымнарын каплар дип көтелә. Алабугадан Фәйрүзә Мәҗитова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа Гасыр каналы. Россия сәнәгать һәм сәүдә министры Денис Мантуров белән Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Алабуга политех мәгариф үзәгендә дә булдылар. Бирдә икътисади зона резидент предприятиеләре өчен белгечләр әзерлиләр. Студентларына WorldSkills стандартлары буенча өйрәтәләр. Укуның беренче елыннан ук балалар икътисади зона объектларында күнекмәләр ала. Рөстәм Миңнеханов бүген Алабугадан 45 чакрым ераклыкта урнашкан болоннар үрчетү фермасы белән дә танышты. Монда 500-гә якын болон асрыйлар. Бирдә аларның затлы тукымнары үрчетелә. Беренче партиясен узган елның декабрь ахырында алып кайткан иделәр. Они больше, меньше моралов. Морал, да? У нас моралов нет, это благородный. Благородный олень, самцы. Вот они красивые, у них такие. Они больше, меньше моралов. Меньше. Они меньше. Морал больше, да? Да. По размерам идет сначала лань, потом пятнистый, потом благородный олень, потом морал. Башка яңалыкларга күчәбез. Бүген Алексеевский районы суды 23 яшьлек Валентина Фадеевага хөкем карары чыгарды. Бу елның гыйнварында ул яшь ярымлык баласын 30 градус салкында җылытылмаган сарайда калдыра. Аның улы кызы да өшеп үлә язган. Бүген Валентина Фадеева нинди җәзага тартылды соң? Ул үзе кылган гамәле өчен үкенә микән? Суд утырышыннан Динә Хисаметдинова. Гаепләнүче Валентина Фадееваны хөкем залына кулларын бугаулап алып керәләр һәм шунда ук рәшәткә артына утырталар. Бу эш 5 айга якын дәвам итте. Шул вакыт эчендә хатын балаларын күрү мөмкинлегеннән мәхрүм иде. Аны сак астына 10 гыйнварда ук алган иделәр. Бу көнне исерек килеш ул яшь ярымлык улын салкын сарайда калдыра, ә үзе 6 яшьлек кызы белән өенә керә. Кичкенә кыз да туңарга өлгергән була. Сабый малайны иртә белән әбисе таба. Балаларны ДРКБга алып китәләр. Во время инкриминируемых деяний Фадеева находилась в состоянии простого алкогольного опьянения. Валентина Фадееваны законның 3 маддәсе буенча гаеплиләр. Балаларны тәрбияләү буенча ата-ана бурычларын үтәмәү, сабыйларның гомерен куркыныч астына кую, үтермәкче булу маддәләре. Прокуратура аны 12 ел ярымга гомуми режимдагы колонияга җибәрүне сорый. Фадеева үз гаебен таный, ләкин балаларны үтерергә теләмәдем дип ант итә. 105 статьи важности не признаю. У меня не было умысла на убийство. Я бы никогда в жизни не смогла убить своих детей. Так как ваша честь, мои дети, это что для меня? Нәтиҗәдә ул 2 елда 2 айга колониягә хөкем ителде. Моңа кадәр 5 айга якын сак астында булу сәбәпле колониядә бары тик 1 елдан артык утырачак. В случае подачи апелляционной жалобы осужденный вправе ходатайствовать о своем участии в рассмотрении уголовного дела судом апелляционной инстанции. Валентина Фадееваны ата-ана хокукыннан мәхрүм иткән иделәр инде, ләкин ул моның белән килешми һәм бу карарны кире кагуны сорап югары судка мөрәҗәгать итәргә җыена. Хәзерге вакытта сабыйлар Казанда, балалар йортында. Алар кайда һәм кем белән яшәячәк әлегә билгеле түгел. Әбиләрне аларны тәрбиягә бирмәгәннәр. Динә Хисаметдинова, Юлия Гоголева, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бу елларда Татарстанда тагын бер кеше батып үлгән. Бу хәл Яшелүзән шәһәрендә була. 45 яшьлек ир-ат тыелган урында су коена. Аның гәүдәсен ярдан 20 метр ераклыкта табалар. Сезон башланмады, рөхсәт ителмәгән урыннарда су коенып, республикада 5 кеше һәлак булган инде. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгында су коенырга әле иртә диләр. Температура 18-22 градустан артмый, әмма җомга көнне яңадан кояш кыздырачак дип ышандыралар. Кызуга алданып, су коенучыларның күбесен күзән җыера. Шуңа күрә бәхетсезлек очраклары да көннән-көн арта бара. Татарстанда ковидтан үлүчеләр саны 500-гә җитте. Тагын 4 яңа очрак билгеле. Алар 64 һәм 69 яшьләрдәге 2 ир-ат, 61 һәм 65 яшьлек хатын-кызлар. Республикада коронавирус белән соңгы тәүлектә тагын 30 кеше авырый башлаган. 21-ен хастаханәгә салганнар. Бу турыда оператив штаб хәбәр итә. Россиядә соңгы тәүлектә 8475 кешегә ковид диагнозы куелган. Халыкара балаларны яклау көне алдыннан Татарстан Дәүләт Советының хатын-кыз депутатлары гаилә иминлегенә багышланган утырышта үткәрде. Аңа видео элемтә аша Идел буе федераль округыннан да кушылдылар. Бүген дәүләт тарафыннан нинди төр ярдәм каралганын белмәгән гаиләләрдә бар. Аеруча авыл җирендә яшәүчеләргә мәгълүмат барып җитми, ди Татьяна Ларионова. 1 июльдән президент имзалаган канун нигезендә аз керемле гаиләләрдә тәрбияләнүче 5-8 яшьтән алып 17 яшькәчә балаларга йөклелекнең беренче атналарында ук медицина оешмаларында теркәлгән әниләргә ай сайын түләүләр каралган. Моннан тыш 8 яшькәчә баласы булганнарга больничный 100% күләмдә түләнергә тиеш булачак. Ана капиталы программасы 2026 елга кадәр озайтылган дип искә төшерде утырыштагылар.
Цель сегодняшней дискуссии. Очрашуыбызның максаты төп документка керәчәк тәкъдимнәрне булдыру, алар дәүләт думасына юлланачак. Балаларны яклау көне алдыннан Казан хосписында бар уңайлыклары булган бүлмәләр барлыкка килде. Казан халыкара аэропорты Анжела Вавилова исемендәге хосписта 2 ашхананы ремонтларга ярдәм иткән. Бүлмәләрне һава һәм самолетлар темасына туры китереп бизәгәннәр. Хәзер хәйриячеләр хүрнәгенә башкалар да кушылыр дип көтәләр. Бу хакта тулырак Чулпан Касымова. Бүген яңартылган ашханәне хосписта тернәкләнү үтүче балалар һәм аларның әти-әниләре бәяләде. Кәефне күтәрүче төсләр хәзер аппетитны аша диләр. Дети с радостью идут. Балалар хәзер һаман шунда алып килергә куша. Яхшы ашыйлар, безгә иң мөһиме аларга рәхәт булсын. Сабыйларыбызның елмаюын күрү безгә зур бәхет. Мы здесь были совсем недавно. Без монда беренче тапкыр гына түгел, хәзер монда бик якты һәм матур. Казан аэропорты хосписка һәр вакыт ярдәм итеп тора. 2014 елда да ашханәне бизәүне үз исләренә алган булганнар. Бу юла аны тулысынча төзекләндерәләр. Балаларның кәефен күтәрү өчен якты төс сайлана. Диварларда мультфильм геройлары тасвирланган. Яктырткычлар самолет рәвешендә. 7 ел эчендә барысы да искергән иде. Шуңа күрә без ашханәне тулысынча үзгәртеп корырга булдык. Җиһазлар алышында бизәүне үзебез башкардык. Авиация темасы сайланды. Нәкъ шундый ук бүлмә икенче катта хезмәткәрләр өчен дә эшләнгән. Күргән бешә биредә төсләр тынычрак, зәңгәр су төстә, биредә 20дән артык хезмәткәр эшли. Вот когда частичку своей души отдает. Әлеге хезмәт күңел җылылыгы һәм мәхәббәт хисе белән башкарылган. Бу балалар белән эшләгәндә иң кирәклесе. Шундый кешеләр булганына сөенәм. Бик зур рәхмәт сезгә. Хәзер яңа төзелә торган хосписның түбәсен яба башлыйбыз. Иганәчләр булышканда без дә күбрәк авыруның хәлен җиңеләйтә алачакбыз ди җитәкчелек. Ә бит бирегә көн саен дистәләгән кеше ярдәм сорап мөрәҗәгать итә. Чулпан Касымова, Ишат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Татарстанда Бердәм Россия партиясының праймеризе тәмамланды. Аның онлайн һәм участокка килеп тавыш бирү барышында 378 мең кеше тавыш биргән. Бу республика халкының 13% дигән сүз. Бүген партияның оештыру комитеты утырышында праймеризның нәтиҗәсен дә игълан иттеләр. Исемле һәм бер мандатлы округлар буенча иң күп тавыш җыючыларны атадылар. Федераль экспертлар праймеризга үз бәясен дә бирде. Һәммәсе хакында тулырак Рания Абдрахманова. Время 8 часов, участки открываются. Ял көнне Татарстан буенча 557 хисап участогы ачылды. Тавыш бирергә күпчелек көннең беренче яртысында килде. Алар 96 кандидат фамилиясе язылган бюллетень ала. Бу исемлек 2016 ел белән чагыштырганда 2 тапкырга азынрак. Но есть знакомые фамилии. Таныш фамилияләр күп, аларның һәрберсе республиканы дәүләт думасында тәкъдим итәргә лаеклы дип саныйм. Поживем неплохо, но... Хәзер тормышлар әйбәт, әмма һаман тагын да яхшырак камтылырга кирәк. Шуңа кандидатларны да үзебез сайлыйбыз. Кайберәүләре килеп биографияларын карыйлар, кайберәүләре киләләр дә бу кандидат безнең яктан икән диючеләр дә бар. Мәсәлән, бу кандидат Мамадыш ягыннан икән, менә безнең кандидат, мин аны беләм дип. Бердәм Россия партиясының Татарстандагы бүлеге җитәкчесе Фәрит Мөхәммәтшин дә тавыш бирүнең гадәти усулыннан файдаланды. Ул 18нче мәктәптә тавыш бирде. Алдан тавыш бирү, әле ул җомгаклап бирү дигән сүз түгел. Ул менә шушы алдан бу актив катнашучыларны сайлауларда үзенең теләкләрен белдерү һәм халыкның карашын аларның кандидатураларына. Яршаллыда да тавыш бирүчеләрнең күбесе иртәнге якта килә. Это уже в интересах нашего города. Мы должны приходить и все-таки выбирать. Әлбәттә халык гаиләләре белән тавыш бирергә килә. Бик актив катнашты, килделәр, үзләре тавышлары бирделәр. Түбән Кама халкы да тавыш бирүдә актив катнаша. Быел аларның мэрлары Айдар Метшин да кандидатлар исемлегендә. Надо свой гражданский долг выполнять. Тавыш бирү Роспотребнадзорның барлык таләпләрен үтәп башкарыла. Праймериз барышын Бердәм Россиянең ситуатив үзәгендә күзәтеп тордылар. Кичке 8дә барлык участокларда ябылды һәм тавышларны саный башладылар. Участоклар ябылуга төбәкләр белән фирка рәисе Дмитрий Медведев элемтәгә керде. Онда хәбәр итүләренчә, Татарстаннан участокларга 378 мең кеше килгән. Белгечләр һәм праймеризда катнашучылар сүзенә караганда, тавыш бирүнең мондый форматы үзен аклый. 13,5% жителей республики — это здорово. Татарстан халкы праймериз белән кызыксына, шуңа актив катнаштылар дип саныйм. Шулай ук шикаят дәгъваларының булмавы да алдан тавыш бирүнең яхшы оештырылуы турында сөйли.
Коммерцияле булмаган оешма вәкилләренең катнашуын аеруча да әһәмиятле дип саныйм. Мондый оешмалар күп түгел, әмма алар социаль фикерләр, проектлар булдыручылар һәм төрле проблемалардан чыгу юлын күрсәтүчеләр. Бу яктан караганда праймериз Бердәм Россия партиясе тирәсендә яңа катлам барлыкка китерүче чара. Бүген праймеризны оештыру комитеты утырышында иң күп тавыш жыйган кешеләрне атадылар. Бер мандатлы сайлау округларыннан Илья Вольфсон, Ильдар Гыйлметдинов, Олег Морозов, Эльфия Кагогина, Азат Яхфәров, Марат Нуриев җиңә. Федераль сайлау округыннан исә исемлеккә Айрат Фәррахов, Татьяна Ларионова, Айдар Медшин, Руслан Гаджиев, Ирек Богуславский, Рустем Калимуллин, Анатолий Иванов, Александр Терентьев, Ольга Павлова, Вячеслав Козлов, Юсуф Якубов, Геннадий Глушков, Марат Бариев, Мурат Гадельшин, Ильнар Гырфанов эләгә. Это не приблизительный, это окончательный список. Исемлек билгеле, андагы кешеләрнең урыннарын инде алыштырып булмый. Мәгълүмат һәм соннар партия базасына кертелгән, әмма партия съездында исемлеккә өстәмәләр булырга мөмкин. Съезд карары праймеризның нәтиҗәсе булачак. Бердәм Россия партиясеннән Дәүләт думасына депутатлыкка кандидатларның ахыргы һәм төгәл исемлеге тагын 2 атнадан билгеле булачак. Аны 19 июнь көнне Мәскәүдә узачак партия съездында раслаячаклар. Рания Абдрахманова, Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хабибуллин, Алмаз Зиятдинов, Вадим Илларионов, Наил Абдуллин, Яңа гасыр каналы. Казанда реклама базары ни рәвешле элеккеге күрсәткечләргә кайта. Бу хакта тулырак реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Яңа гасыр телерадио компаниясендә бүгеннән яңа башкарма директоры хезмәт коллективына бу вазифада эшләячәк Алина Сөлейманованы тәкъдим иттеләр. Моңа кадәр ул Уфа мэры урынбасары булып эшләгән. Хезмәт юлын 1994 елда башкорт телевидениесе хәбәрчесе булып башлый. БСТ һәм Россия Башкортстан каналларында төрле проектлар авторы һәм аларның алып баручысы. Ул 2016 елда Вся Уфа телеканалын җитәкли, 2018дән шәһәр вице-мэры. Яңа вазифада Алина Сөлейманова ТНВ Татарстан һәм ТНВ Планета телеканалларындагы милли әдәби нәфис тапшырулар өчен җаваплы булачак. Алина Ильевна ул әлбәттә профессионал, ул төрле өлкәләрдә эшләгән, ул җитәкче булып эшләгән, телеканалның һәм ул корреспондент та булып эшләгән, һәм ул чиновник та булган. Аның тормыш юлы бик шундый бай, шуңа күрә аның тәҗрибәсе дә бай. Шул тәҗрибәгә тупланып инде без каналны үзгәртергә, аны яңартырга һәм безнең тамашачыларга яңа формалар, яңа программалар, бәлки яңа таләпләргә сыйфатлы проектлар ачарга шундый таләпләр куйдык. Карарбыз инде хәзер. У нас очень большие планы. Безнең планнар бик зур. Илшат Юнусович белән күп кызыклы идеяләр хакында фикер алыштык. Телеканалга яңалык кертер өчен бурычлар куелган инде. Аларны тормышка ашырачакбыз. Мин ТНВ каналының даими тамашачысы. Ул илнең иң зур милли төбәк телеканалларының берсе. Мин әлеге холдинг командасында эшләячәгем белән горурланам. Аның иҗади үсешенә үз өлешемне кертә алырмын дип өметләнәм. Казанга бөтен Россиядан дин әһелләре җыела. 3-5 июнь көннәрендә башкалада милли тормыш һәм дин дип аталган форумда үтәчәк. 1200 делегат 72 төбәктән җыела. Форум барышында күргәзмәләр һәм фикер алышу мәйданчыклары да эшләячәк. Аларда дин әһелләре һәм милли мәдәни оешма вәкилләре төбәкләрдә татар телен саклау, дини уку йортларында укыту, тәрбия турында сөйләшергә җыена. Интернетта милли һәм дини тормышны яктырту мәсьәләләрен дә күтәрәчәкләр. Борчыган проблемаларны исәпкә алып, резолюция кабул ителәчәк. Делегатлар арасында иң өлкәненә Калининградтан 96 яшьлек Ватан сугышы ветераны Хаким Биктиев, иң яшь хәзрәт исә Мәскәүдән, аңа нибары 19 яшь. 5 июнь көнне кунаклар Изге Булгар җыенында да катнашачак. Узган бу форум узмады бик күп чаралар кебек. Шуңа күрә имамнарыбыз, мөфтиләребез мондый аралашуга сусаган, бик кызыксыналар, бик теләп катнашалар. Бу якшәмбедә бөек рус шагыйре Александр Пушкинның тууына 222 ел була. Шуның айдан иртәгә Казанда Пушкин Фест рус мәдәнияте фестивале башлана. Быел ул офлайн форматта узачак. 6 көнлек программада төрле квестлар, спектакль, концертлар, остахана һәм лекцияләрдә оештырылачак. Иртәгә узачак чаралар балалар өчен. Алар Пушкин исемендәге мәдәни үзәк, КФУ бинасы, Баратынский музее һәм Ширек күл паркында узачак. 6 июнь рус теле көне шагыйренең һәйкәленә чәчәк салудан башлана һәм опера театрында бәйрәм концерты белән дә дәвам итәчәк. Безнең мәдәнияттә елда иң зур бәйрәмнәрнең берсе ул рус теле бәйрәме. Бу ел республикабызда 2нче тапкыр шул бәйрәм кысаларында Пушкин Фест дигән зур халык бәйрәм үткәрелә. Программа ул бик эчтәлекле, аның эчтәлеген сез сайтларда, безнең сайтыбызда төгәл афиша күрә аласыз.
Ул арада Зия Утрау шәһәрчегендә Бермәнчек бакчасы керәше мәдәнияте фестивале узды. Быел аны туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышладылар. 3нче тапкыр үткәрелгән фестивальдә Татарстанның 16 иҗат коллективы катнашты. Халыклар дуслыгы һәм бердәмлек хөкем сөргән бәйрәмнән Илгиз Шәкүров материалы. Питрәшнең Шулпы халык ансамбленең 35 еллык тарихы бар. Аларны Татарстанда гына түгел, чит төбәкләрдә дә яхшы беләләр. Зия Утрау шәһәрчегендә беренче тапкыр чыгыш ясаулары. Составта күбрәк керәшеннәр генә, арабызда бар инде авылыбызга килгән киленнәр дә, татар кызлары да. Чакырган җирләргә теләп каршы барабыз. Дипломнар, грамоталар алып кайтабыз бүтән җирдән инде. Бермәнчек бакчасы фестивале 3нче тапкыр уздырылды. Халыклар бердәмлеге елында бер сәхнәдә 10 якын милләт вәкиле чыгыш ясый. Татар башлаган биюгә башка халыклар кушыла. Фестивальдә Татарстанның төрле районнарыннан килгән 16 иҗат төркеме катнашты. Алар үз халыкларының җыр биюләрен башкара, йолаларын күрсәтә. Барысы да милли костюмнардан, чыгышларын һәр яклап кызыклы итәргә тырышканнар. Кайбышның Палан ансамбле Симых бәйрәмен сәхнәләштергән. Аның инде үзенең йолалары бар. Биң башлангычында яшьләр баралар урманга, анда киселәр кайын, киселәр яшь кайын, аны шул матур итеп бизиләр, ленталар белән, ниләр инде теләкләр теләп бияләр, шул теләкләр инде збылис. Милләтләр йола һәм костюмнар белән генә аерылмый. Аларның биюләре дә үзенчәлекле. Хәзер без Кукмараның Поющий сердца ансамбле янында басып торабыз һәм алар белән бергә Удмурт биюен биеп карарбыз. Бәйрәм халыкларны гына түгел, буыннарны да берләштерде. Өлкәннәр дә, яшьләр дә бирде. Бик тәгән күңелле, монда рәхәтләнеп биргә, матур итеп бирмә, алар белән кушылып бийсе кирәк, алар белән кушылып җырлыйсы кирәк. Без дә балалар белән килдек, алар да күрсеннәр, ишетсеннәр, белсеннәр. Шараның аерым бер бизәге Бермәнчек дәүләт керәшен фольклор ансамбле. Алар фестивальне оештырып кына калмый, тамашачыларга иң яхшы чыгышларын да бүләк итә. Халык үзе менә шушылай итеп саклый ала икән, әгәр дә менә шушындай фестивальләргә килеп үзенең йолаларын күрсәтә ала икән, димәк әле ул кичкенә генә булган халыклар, әле алар яшәячәк Алла бирсә. Бермәнчек бакчасы фестивале 2 елга бер тапкыр уза. Киләчәктә оештыручылар географияны тагын да киңәйтеп, мондый очрашуларны ел сайын үткәрергә тели. Зия Утрау шәһәрчегеннән Илгиз Шәкүров, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Казан Кабаттан Россиянең йөгерүчеләр башкаласы исемен алырга мөмкин. Бу елда шәһәрдән 3000 ярым кеше бөтен Россия Забег.рф ярым марафонында катнашты. Бу 5нче тапкыр оештырылучы юбилей ярышлары. Ул бер үк вакытта башланып китүче дөньядагы иң зур ярым марафон. Монда Калининградтан алып Камчаткага кадәр 85 шәһәрдән стартка чыгалар. Илнең йөгерүчеләр башкаласы исемен алу өчен нәрсә кирәк һәм Казанда ярышлар ничек узды? Бу хакта тулырак Вероника Гайнетдинова. Бөтен Россия ярым марафонының төп үзенчәлеге шунда. Ил буенча барлык катнашучылар бер үк вакытта йөгерә башлый. Быел 85 шәһәрдән 120 мең кеше. Бу дөнья рекорды. Минем өчен ул иң беренче энергетика. Ниндидер шундай менә командный дух кебек диярлек әйбәт. Йөгергәч аннары бик рәхәт тәнгә булып китә. Һәм аннары медаль дә биргәч бик шатланып кына йөрим. Катнашучылар 1-5-10 километр яисә ярым марафон буенда 21 километр дистанцияны сайлый ала. Казаннан 3000 ярым кеше катнашты. Таким образом определяется беговая столица страны. Шул рәвешле илнең йөгерүчеләр башкаласы билгеләнә. Казан ярым марафонның беренче 2 елында әлеге исемгә лаек булган иде. Бу 2017 һәм 2018 еллар. Әлбәттә, без быел да җиңүгә өметләнәбез. Россиянең йөгерүчеләр башкаласын билгеләгәндә берничә таләп бар. Беренчедән бу катнашучылар саны. Аны шәһәрнең гомум халкыннан чыгып карыйлар. Йөгерү тизлегенә дә игътибар итәләр. Күпме чакрым ара узылган. Бу да мөһим. Быел минем беренче марафон. Була инде 2 ел әзерләнәм. Аллаһка бик зур рәхмәт. Әдерәк нәтиҗә бик әйбәт түгел. Минем өчен теге яхшытасы килгән иде. Кызганыч әзерлек димәк җитмәгәндер инде. Дистанция авыррак булды. Мин баягына стәрледә йөгердем. Арадым әзерәк. Шуңа күрә көчем җитмәде. Бу булай ничә гына әйбәт кенә. Ярым марафон һәр катнашучыга яхшы кәеф, күңел күтәренкелеге һәм үз көченә ышаныч бирә. Ә менә Казан йөгерүчеләр башкаласы булырмы юкмы, моны барлык шәһәрләрнең нәтиҗәләрен исәпләгәч кенә беләчәкбез. Вероника Гайнетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде, барыгызга да уңышлар һәм әлбәттә сәламәт булыгыз.
Исәнмесез, бу атнада һава торышы белән сезне мин иркә таныштырам. Сүзне хәнәчнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Ремонт яки техника алырга планлаштырасызмы? Ашыгыш рәвештә акча кирәкме? Акбарс банктан төрле максатларга акчалата кредитка гаризаны онлайн биреп, 5 минут эчендә җавап алыгыз. Жить лучше – это искать возможности для большего. Это до 2 миллионов рублей под 6,9%. Акбарсбанк. Живите лучше. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз Данил мастерга кичектереп теләү шарты белән заказ бирегез. Бортик июнь азагына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең иҗды проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил мастер, телефон 260-766. Әмнә хәзер һава торышы турында. Яндекс погода мәгълүматы буенча циклон җумһуриятыбызга салкын һава һәм явым-төшемнәр алып килде. Менә киләсе тәүлектә дә көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакайда болытлы яңгыр явачак, 17 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада болытлы, урыны белән кыска вакытлы яңгыр, температура 16 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида көн болытлы, җылылык 18 градус. Төньяк көнбатыштан Арча, Кукмара, Балтачта сүрән көн, температура нибары 16 градус. Көньяк көнбатыштан Болгарбай, Чүпрәлдә аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми, температура 17 градус. Чистая Нурлатмамады Чирмешәндә болытлы 18 градус җылы. Сезонлы аллергия яз һәм җәй җитү шатлыгын бетерергә мөмкин. Блогер 3 аллергиядан Европа препараты. Блогер төймәсе авызда бик тиз эреп бетә һәм аллергияның төп билгеләре булган томау төшү, күздән яшь агу, шешенү һәм кычытынуны бетерә. Сихәте 1 тәүлек дәвамына җитә. Готовые квартиры в Иннополисе от 3 миллионов 950 тысяч рублей. Заезжай и живи. Мебель и бытовая техника в подарок. Осталось меньше 30 квартир. Подробности на сайте jkunicum.ru и по телефону 556 59. Успей купить квартиру в самом инновационном городе России. Иннополистан фатир алырга телисезме? Хәзер бу мөмкин хәл. Кирдә яши башла фатирлар 3 миллион 950 меңнән. Ашыгыз 30 фатирдан азрак калды. Шалтыратыгыз телефон 556-59. Торак комплексының сайты jkunicum.ru. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, кыска вакытлы яңгыр явачак. Көндез 17-19 градус җылы. Җир көньяктан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 753 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 44%. Җирнең магнит кырытыныш. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Санчи Кытай традицион медицинасының хәзинәсе. Энергия бирә, иммунитетны ныгыта, йокы сыйфатын яхшырта, хәл кертә, арыганлыкны бетерә. Санчи сәламәтлек һәм озын гомер чыганагы. Фармлен даруханәләреннән сорагыз. Әлегә менә шулар иде. Исән-имин булыгыз.